Сәлем, кызлар, балалар. Сіз әкият тыңларға әзірме? Әзір болсағыз, бүгін мен сізге Хинг халық әкиятын сөйләячәкмен. Тапқыр құш аулаушы турында булачак ул әкият. Көннәрдән бір көнне құш аулаушы будай басуына етмә кырып куйган. Кояш байыр алдыннан басуга төрле құшлар төшкәннәр. Һәм құш аулаушы тиз генә етмә бауын тартып җибәргәндә, барлык құшлар етмә эчендә калганнар. Ләкин құшлар шундый күп икән, алар етмәне күтәреп ұшып та киткәннәр. Құшлар бик әкрен ұшканнар. Аларга етмәне күтәреп барырга бер дә җиңел булмаган. Бу хәлне күргәч, құш аулаучы аларның кая таба ұшуларын күзәтә башлаган. Һавадан күзен алмыйча, ул құшлар артыннан йөгергән. Һәм авылны чыкканда аңа бер кеше очраган. "Кая бу кадәр ашыгасың?" дип сораган ул. "Миңа әнә теге кышларны тотырга кирәк. Алар минем етмәмне алып киттеләр" дигән ул. Һәм кышларга төртеп күрсәткән. "Акылың бармы синең?" дип гаҗәпләнгән теге кеше. "Әллә син аларның биектә бердәм булып ұшып баруларын күрмисеңме ни?" дигән ул. "Син аларны бер качан да тота алмаячаксың. Карап карарбыз" дип кычкырган кош аулаучы. Һәм алга таба йөгергән. Кояш байыр вакыт җиткәч, кошлар үзләренә кунар урын эзләргә тотынганнар. "Әйдәгез елгага, шунда кунарбыз. Анда гаҗәеп матур камышлар үсә" дигәннәр үрдәкләр. "Иң яхшысы банан урманында кунарга" дигәннәр попугайлар. "Юк, әйдәгез сазда кунабыз" дигәннәр ирбислар. "Анда менә дигән бакалар күп." Алар бик озак бәхәсләшкәннәр, ләкин уртак фикергә килә алмаганнар. Уң якта елганы күргәч, үрдәкләр етмәне суга таба өстери башлаганнар. Сул якта попугайлар банан урманы күргәннәр һәм шунда ашыкканнар. Ирбислар артка, сазга омтылганнар. Кошлар етмәне төрле якка тартканнар. Етмә түбәнәйгәннән түбәнәя барган һәм җиргә төшкән. Шул мизгелдә кош аулаучы етмәсен тартып бәйләп тә куйган. Табышын аркасына күтәреп, алып кайтып киткән. Һәм икенче көнне үк базарга чыгып, кошларны саткан. Менә шулай, дуслар, бердәмлектә көч икәнен онытмагыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз.